Жырларым кабатланыр минем, үтсеннәр елларым. Әйе, ул жырлар еллар узган сайын кабатлана. 90-нчы еллар ахыры, 2000-нчы елларда популяр жырның сүзләрен әйтүгә һәркем аны көйли башлый. Күз алдына Зөлфәт Хәким килеп баса. Нистә елга сузылган тәнәфестән соң Татарстанның халык язучысы, җырчы, композитор Зөлфәт Хәким яраткан тамашачысы алдына сәхнәгә чыкты. Хәерле көн дип исемләнгән концертның матур мизгелләрен бергәләп карап китик. Хәерле көн барыгызга да. Хәерле булмаса яңа көн тумас иде. Аны бүләк дип кабул итик. Чөнки һәрберебез бүген генә яши. Хәерле көн. Газиз халкына, бар дөньясына хәерле көн теләп башлап җибәрде концерт тамашаны Зөлфәт Хәким. Халык алкышлый, сагынган ул Зөлфәтен. Бу дөньяда бит бүтән нәрсә, бүтән вакыйга качан булырга тиеш, шул вакытта була. Нәрсә булырга тиеш шул була. Әлбәттә, бик җитди сәбәпләр бар иде ул сәхнәгә чыкмый торуның. Менә ниһаять хәзер чыгарга мөмкинлегем бар, чыктым. Берәүләр аны композитор, җырчы буларак яратса, икенчеләре драматург, прозаик, публицист буларак якын итәләр. 90-нчы елларда без депутат булып йөргәндә, депутатлар уйсыз теге теләкләрен әйтер өчен ул җыр аркылы безгә җиткезде. Республикабыз бар, без халкыбыз бар. Шуңа күрә аның җырлары аркылы ниндидер стимул ала идек. Үзенә күрә көч бирә иде. Кайбер кешеләргә ул шапта битмәгәндер, ниләре җырлары анда да бар иде. Бу бит турысын әйтә. Doktoraga degende korkap durmay bir нәрсәдән дә, менә соңгы елларда, менә бу елларында да уңышлары бик зур. Аның романы беренче урынга алды, аның җырлары хәзердә актуаль. Электе яраталар, хәзер менә билетләрен дә бер аялдан алып бетерделәр, миңа калса, ул яңадан кабатлар бәлки концертын. Сокланам мин аңа. Аллаһтан бирелгән сәләте өчен бик зур рәхмәт аңа. Киләчәктә аңа иҗади уңышлар, sağlıklı ömür, бәхетле тормыш теләп калам. Мен аның спектакльләрен бик яратып карыйм. Телсез күке, аннары килә ява, бармы ришвәткә дәва, менә шул спектакльләрен карадым, яратып. Үзендә бик хөрмәт итәбез, яратабыз. 2009 елда Зөлфәт Хәким «Телсез күке» драмасы өчен Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына лаек була. Әлеге һәм башка спектакльләр Камал театры сәхнәсендә уйналып, зур уңыш казана. Зөлфәт Хәким 6 роман, 8 повесть, 50 пьеса, 700 афоризм һәм күп хикәяләр авторы. Аның 30лап әсәре татар, башкорт, мари, Кырым сәхнәләрендә куелган. Һәрбер җырчы бик хыяллана аның җырларын репертуарларына алып җырларга. Ләкин ул bütün әйтик башкаручыларга да бирми, җырларын бик сайлап кына яраткан, хөрмәт иткән җырчыларына гына бирә. Һәм мин менә шул исемлеккә эләгүемә бүгенге иҗади аның кичәсендә катнашуым белән бик шат. Соңгы вакытта Зөлфәт Хәким Барс Медиа ширкәте белән иҗади хезмәттәшлек итә. Алар оештырган Яңа Йылдыз 2 проектында Зөлфәт Хәким яшь башкаручыларга үз киңәшләрен бирде. Концертны оештыруда да Барс Медиа ширкәте ярдәм күрсәткән.
Соңгы елларда без Зөлфәт абый белән бик зур иҗади эшләр башкардык дип әйтәсем килә. Бигрәк тә безгә аның кебек легенда белән эшләү бик зур бәхет. Һәм Зөлфәт абый ул һәр эшен менә җиренә җиткереп, җентекләп һәм бик бөек, бик зур фәлсәфәгә ия фикерләрне дә гади җөмләләр белән сиңа җиткерә торган кеше. Һәм менә мин бәләкәйдән аның китапларын укып, аны бик катлаулы кешедер дип уйлыйдырым. Әшин тормышта исә ул бик гади, бик җиңел һәм сине үзе белән бер дәрәҗәдә күреп сөйләшә ала торган кеше икәненә инандым. Һәм ул чыннан да бүген легенда. Мин мәсәлән татар сәнгатендә тагын кем белән дә чагыштырырга белмим аның кебек шәхесне. Аның кайсы гына җырын алма, кайсы гына спектакльне алма, һәрберсендә карадың һәм бер сулышта инде син аңладың, үзең өчен ниндидер нәтиҗәләр ясадың. Мен капсы